Hayırlı erте, ilning töp teлеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмирим. Казанның мәктәп ашханаларында укучыларның ата-аналары тукланны оештыруны контрольдә тота башлады. Һәр көнне мәктәп ашханаларында аш-су сыйфатын һәм туклануны оештыруны шәхсән бәяләү өчен ата-аналарның берәрсе кизү тора. Туклануны бәяләгәндә бердәм чек-лист кулланырга тиеш, аның ярдәмендә төшке аш залындагы менюны, бирелгән ризыкларның аңа туры килүен, ашханадагы чисталыкны, температураны һәм ризыкның тәмен контрольдә тоталар. Җәмәгать тикшерүчеләре ашханаларга барлык санитар-эпидемиологик нормаларны үтәгәндә генә йөри ала. Республикага ковидка каршы Спутник В Россия вакцинасының 12,5 дозасы кайтарылган. Февраль ахырына кадәр Татарстанга тагын 190 меңнән артык доза кайтарылырга тиеш. Вакцина ясату өчен башта яшәү урыннарындагы поликлиникага шалтыратып терапевтка ясалырга кирәк. Табиб тикшерү узгач вакцина ясатыргамы, юкмы икәнлеге ачыклана. 18 яшькә кадәрге хроник авырлары булган кешеләргә, бала имезүче аналарга, авырлы хатын-кызларга, алдагы 2 атна дәвамында салкын тиеп чирләүчеләргә прививка ясатырга ярамый. Табиблар процедураны үткәрә торган поликлиникага җибәрәләр. Татарстанда андыйлар 57. Икенче этап 3 атнадан соң. Бу чорда бигрәк тә сакланырга кирәк, чөнки кеше салкын тиеп авырып китсә, вакцина ясауны яңадан башларга туры килә. Татарстанда фермер мәктәбе старт алды. Әлеге программаны республиканың авыл хуҗалыгы һәм азыклык министрлыгы белән берлектә Россельхозбанк гамәлгә ашыра. Укулар Казан дәүләт аграр университеты базасында уза. Фермер мәктәбе проекты ярдәмендә республикада яңа эш урыннары гына булдырылып калмыйча, җирле базарда кирәкле сыйфатлы фермер продукциясының яңа брендлары да барлыкка киләчәк. 27 гыйнварга кадәр сөт иттерлекчелеге яки кышчылык юнәлеше буенча презентация яки видеоролик һәм аны экранда күрсәтелгән электрон адреска җибәрергә кирәк. Шулай ук агросәнәгать комплексының алдынгы предприятиеларында һәм Татарстанның иң яхшы фермер хуҗалыкларында стажировка узу, программада катнашучыларны алга таба үстерү һәм аларга ярдәм итү чаралары каралган. Укуларны башлау 24 февральгә планлаштырыла. 16 гыйнвар көнне цирк бинасында Монзара спорт-музыкаль премиясы узды. Абсолют җиңүче булып Зәй, Әлмәт районнары батыры Радик Сәләхов калды. Ул чемпион Билбау һәм 100 мең күләмендә акчага ия булды. Икенче урында Муса Галләмов, өченчедә Руслан Абдуллин белән Эльдар Хамитов. Әйтергә кирәк, быел көрәш майданында Татарстан, Башкортстан, Удмуртия төбәкләреннән иң яхшы 20 көрәшче, профессиональ спортчылар бөтен Россия һәм халыкара турнирларда җиңүчеләр бил алышты. Бик матур чара, елны шулай башлап җибәрәбез татар көрәше белән. Әлбәттә, аның өстенә елыбызда туган телләр елы, күбрәк шуңа күрә туган телебездә сөйләшик. Инде мин татарлар буларак татарларга татарча сөйләшик дип әйтәм. Башка милләт вәкилләренә үзләрен шулай онытмасыннар иде. Елны көнне куандырып, менә исән-сау булып 21 елны көрәшеп, җиңеп яшигән. Түбән Камада иң матур бизәлгән подъезд, йорт ишегалды бәйгесенә йомгак ясадылар. Тәҗрибә күрсәткәнчә, яңа елны каршылауга багышланган конкурста шәһәр халкы бик теләп катнашкан. Быел кемнәр беренчелекне алды? Хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллина кызыксынды. Предприятие оешма җитәкчеләрен түгәрәк өстәл артына күңелле вакыйга җыя. Айдар Метшин шәһәр урамнарын яңа ел бәйрәменә бизәүчеләрне тәбрикли. Алар тырышлыгы белән авыл җирлекләре, шәһәр парклары аллы-гөлле төсләргә күмелә. Яңа ел кәефе бүләк итүдә гади шәһәрдәшләр дә катнаша. Түбән Камада иң матур бизәлгән подъезд, йорт ишегалды бәйгесе оештырыла. Төзүчеләр проспектындагы 30-нчы йорт яшәүчеләре бер юлы 2 конкурста катнаша. Түбән Камалар күршеләре белән җыелышып чыршы бизиләр. Подъезд эчендә дә бәйрәм кәефе хөкем сөрә. Бу ковидка каршы ялкы дип атала инде. Бу бөтен кешегә дә бик ошый. Мин Инстаграмга куйган идем, язалар. Бу инде үзенең бик нык сәләтле булу аркасында шулай ясады. Муниципаль бәйгедә җиңүчеләрне матур гадәт буенча хакимият йортында котладылар. Айдар Метшин алдынгыларга дипломнар һәм татлы бүләкләр тапшырды. Гөлия Нигъматуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. Быелдан башлап ишегалларына кирү юлындагы шлагбаумнар һәм капкалар сүтелергә мөмкин. 1 гыйнвардан янгынга каршы режим кагыйдәләренә үзгәрешләр үз көченә керде. Янгын сөндерү техникасының йортларга үтеп кирүенә комачаулаган барлык конструкциялар яки үзгәртеп корылырга яки бөтенләй сүтелергә тиеш.
Сөйінбике манарасы янында тойпылыш булу ачыкланган. Мәдәни мирас объектларын саклау комитеты конструкцияның авышуын күзәтеп тора. Ел сайын күрсәткечләрне лазерлы сканер ярдәмендә билгелиләр, хәзер вертикальдан тойпылыш критик дәрәҗәдә 2 метр. Ул үзгәрерме? Нәтиҗәләрне ел азагында әйтәчәкләр. Сөйінбике дөньяда билгеле авыша торган манаралар исемлегенә керә. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан соң безнең каналда хөкемдар тапшыруы. Ә мин Шулпан Амири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.